Сіз татарлар тапшыруын карыйсыз. Һәр халыкның үзенә генә хас гырыф-гадәтләре бар. Шуларның иң күркәме, кызларның көтеп алганы туйдыр мөгаен. Соңгы вакытта туйларны, никахларны милли стилдә үткәрү еш күренеш. Кырымда яшәүче кардәшләребез дә йолаларны кире кайтарырга тырыша. Туй алдыннан үткәрелә торган кына кичәсендә хәбәрчебез Лилия Сиражиева булып кайтты. Бик кызык сюжет караячакбыз. Никахка санаулы көннәр калып бара. Яшь килен дулкынлануын яшерә алмый. Кырымда яшәүче кан кардәшләребезнең бик матур бер йоласы бар. Никах алдыннан килен кына кичәсе үткәрә. Кырым татарлары тормышында билгеле кара вакыйгалардан соң бик күп халык йолалары юкка чыгу дәрәҗәсендә. Әмма милли үзаңлы яшьләр әлеге вазгыятьне үзгәртү ягында. Күкрәк киереп, без Кырым татарлары дип, әби-бабайлары гырыф-гадәтләрен торгызырга тырышалар. Кырымның төрле шәһәрләрендә милли киемнән яшьләрне очратуы гади күренеш. Менә Сивилне ылы тормышка озатырга да күп кенә иптәш кызлары милли киемнәр киеп килгән. Алар бүләкләр белән бер рәттән җылы теләкләрен дә җиткерергә ашыкты. Әлеге кичә кына кичәсе дип юкка гына аталмый. Кайнана яшь киленгә бүләген тапшырганнан соң кәләшнең дус кызы кына белән үч төпләренә тамгалар төшерә. Һәр рәсем билгеле бер теләкне аңлата. Гадәттә мул тормыш, сәламәт балалар телиләр. Ортасында, фаланның ортасында öyle bir noktacı koyulaydı. Niçindir? Çünkü bu öyle bir sayılan enerjinin en güçlü yeridir. Соңыннан һәр теләгән кызга да кына белән рәсем ясыйлар. Кына кичәсендә кулга төшерелгән тамгалар тиз арада кияүгә чыгуны юрый диләр. Тикшереп карарбыз. Җыр-биюләргә бай бу кичәдә кызыклы уеннар да үткәрелде. Кызларның алка йөзекләрен бер савытка җыйдылар. Аннан соң Сивил һәрберсен алып киләчәккә теләк теләде. Кемнеңдер ире президент буласы икән, ә кемдер гел сәяхәтләрдә йөрер. Ә миңа исә чәчәк кибете ачырсың дидем. Яхшы теләкләр ишеткәч, кызлар бии башлады. Хәтта мин дә түзмәдем. Кырым татар кызлары биюен биергә өйрәндем. Икәнен белгәннәрнең киләчәге дә якты диләр.
Гореф-гадәтләребезне онытмыйк, киләчәк буыннарга да түкми-чәчми җиткерик. Ә Кырым татарларына хас булган искитмәле матур йолада катнаштыруың өчен рәхмәт сиңа, Сибил. Гомерегез бәхетле, бәхетегез гомерле булсын. Сак ул. Лилия Сиражиева, Татарлар, Кырым.